Тапшырынның алдагы кутлау сәламен без зур чиркли авылына юллыйбыз. Бүген 10 июнь көнне үзенең 65 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Салькина Мәрьям Яхия кызы каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны бер тума апасы Әминә, Али һәм Расимә үзләренең гаиләләре белән кутлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Горурлыгыбыз булган якын кешебез безнең. Аккан судай гомер юллары уза. Кайчан гына әле сабый бала идең шикелле сеңелем. Бүген карап аптырап торам. Шул кадәр вакыт уздымыни инде. Татлы балаңны, күз нурыңны бик тәртипле итеп, авырлык күреп бер ялгызын тәрбияләдең. Гомер буе дәрәҗәле укытучы булып намуслы хезмәт итеп, инде ошбу олы яшьлек юбилееңа җитештең. Ышанып та моңа җитә алмыйбыз. Син бик тырыш, бик уңган. Гаиләңдә шин хуҗабикә булып торасың. Эшеңдә дә биеклекләргә ирештең. Шушы түгелме бу дөньяның максаты? Шөкер, син алга таба да уйлап яшисең. Кушканны үтәп, тыйганнан тыелып, садакаларыңны биреп киләсең. Әлеге изге гамәлләрең өчен ахирәт дәфтәреңә әҗер саваплар язылсын, кадерлебез. Бүген бу истәлекле көн бездән иң изге теләкләр һәм бүләкләр кабул итү өчен килеп җитте. Сиңа исәнлек, саулык телибез, һәм көчең, бар хыялларың, максатларыңны тормышка ашырырга җитсен. Тормышың нык булсын, мал-муллыгы да тукталышсыз синең файдага булсын. Синең хезмәтеңнең һәм эшең һәр вакыт нәтиҗәле булсын. Бәхет кышың бер кайчан да ташламасын дип телибез. Шундый ук нык булып калырга, ышанычны югалтмаска һәм юк бар мәсьәләләргә, борчуларга артык игътибар бирмәскә телибез. 65ләр тулды менә. Җитештең олы булып, татлы балаңны кычасың якты шатлыкка тулып. Бел, кадерлем, безнең өчен син якын кардәшебез. Гөрләп торсын, гел уңышлы булсын һәрбер эшегез. Уңышлар белән бергәләп тотынышып атлагыз. Оныкчаларны күрергә хыял, максат саклагыз. Синдәй акыл белән тулган хатын санаулы була. Бүген туган көннәреңдә җырыбыз бүләк бара. Хөрмәтле Мәрьям Яхьевна, юбилеегез мөбарәк булсын. Алдагы җырны да кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Bulutlarga tasma uruş sirli yaşın. Bulutlar üksep tüge aşı yaşın. Tuğanlıkның bir üzülse oraları. Düzel olmaz erilip sıkırar yaraları. Tuğan bilen tuğan bulup yaşav kirek. Şatlık kilse kaygı diyse tuğan direk. Tuğan bilen turmuş üzügürle bara. Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga. Tuğan bilen tuğan bulup yaşav kirek. Şatlık kilse kaygı diyse tuğan direk. Tuğan bilen turmuş üzügürlep bara. Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga. Yaşın sifat yuatsa da bulutlarını. Bulmaz indi elekgidey жылытпаны. Tuğan canlar tuğanlıklı yugaltmasın. Tuğan barda yatlar kilip yuatmasın. Tuğan bilen tuğan bulup yaşav kirek. Şatlık kilse kaygı diyse tuğan direk. Tuğan bilen turmuş üzügürle bara. Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga. Tuğan bilen tuğan bulup yaşav kirek. Şatlık kilse kaygı diyse tuğan direk. Tuğan bilen turmuş üzügürlep bara. Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga. Yaşın haman bulutlarını küzülep yürü. Bulutlarını rencitkenin elle bilmi. Tuğan bilen tuğanla şükür kemi gadet. Tuğan
Туган жібін үзмәгәнне көтә жәннәт. Туган белән туган булып яшәү кирәк. Шатлык килсә, кайгы тисә, туган терәк. Туган белән тормыш үзе гөрләп бара. Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Туган белән туган булып яшәү кирәк. Шатлык килсә, кайгы тисә, туган терәк. Туган белән тормыш үзе гөрләп бара. Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Туган белән тормыш үзе гөрләп бара. Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга.